Тапшыруыбызның айырым бер сәламен без мөхтәрәм якташыбыз Арифуллина Хамдия Хаким кызына юллыйбыз. Махсус аның хөрмәтенә язылган хатта шундый юллар бар. Безнең якыныбыз 1957 елның 11 декабрендә гаиләдә икенче бала булып дөньяга туган. Укуын тәмамлап, Иваново шәһәренә текстиль фабрикасына укып эшләргә керә. Берәр еллар эшләп, кире туган авылына әйләнеп кайта. 1978 елның 27 октябрендә булачак тормыш иптәше, яраткан әтиебез Вилдан Халил улы белән гаилә коралар. Урта Терешкада филиалда тегүче булып эшли. Аннары 1979 елның 28 июлендә уллары Рамил туа. 1983 елның 18 февралендә икенче уллары Марс дөньяга килә. Ә инде 1992 елның 15 февралендә мин, көтеп алынган кызлары Динара дөньяга аваз салам. Әниебез гомере буе хезмәттә иде. Азык-төлек комбинатында пенсияга кадәр хезмәт итте. Бүген дә ул өйдә тик тора алмый. Тәмле ашлар пешереп, бар туганнары, күрше-күлән, дусларын сыйлый. Кадерле хатыным, бүген күркәм юбилееңдә, әгәр рәнҗеткән мизгелләрем булса, гафу үтенеп, барысы өчен рәхмәт укыйсым килә. Синнән дә кадерлерәк, ышанычлырак кеше минем өчен юк. Хәтерлим мин яшь чагымны, шашып яраткан мәлне. Бүген дә шул ук хисләрем чорнап ала күңелне. Хөрмәтем генә артты ул кушылып мәхәббәткә. Әле ярый син хатыным туган минем бәхеткә. Котлы булсын туган көнең, бергә яшик алдада. Сырык тигез гомерләрен күп бит диләр Аллада. Әниебез, әбекәебез, зур рәхмәт сиңа, мәңге яшә. Зинһар өчен безнең янәшәбездә гел бул. Киңәшләрең, гамәлләрең, сабырлыгың, ярдәмең белән үрнәк булып, бер дә авырмыйча безнең өчен гел сөенеп яшә. Безгә биреп бар күңел җылыңны исән булсыннар дип үстердең. Ана хакын хаклап тырышабыз, шатлык белән үтсен гомерең. Әнкәй, син бит безнең өчен якты кояш, нурлы ай кебек. Бәхет, шатлык, ныклы сәламәтлек, юлдаш булсын сиңа гомерлек. Матур сүзләр сирәк әйтсәк, барысы өчен гафу ит. Төннәрендә бу дөньялар синең белән якты бит. Без бәхетле, балам дигән сүзне яратып дәшкәнгә әнкәбез. Һәр көнендә куанычлар гына булса иде диеп сөеп әйтәбез. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Вилдан Халилович, улың Рамил, киленең Светлана, оныкларың Альбина һәм Камил, улың Марс, тормыш иптәше Наташа, кызың Динара, тормыш иптәше Наил, оныгың Данияр. Хөрмәтле Хамдия апа, якыннарыгызның бар теләкләренә дә ихластан кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Рәхмәтем чиксез әни синең каршы